Мөмкин. Дөнья әдәбиятында рәссам да булган, рәсем сәнгате белән шөгыльләнгән каләм әһелләре аз түгел. Без хәтта Пушкинның да рәсемнәр ясаганын беләбез. Үзебезнең әдәбиятта да менә мин Масыл Галиевның бик оста рәссам икәнен беләм. Ә менә инде безнең Ринат абый Харис әдәби иҗаттан тыш рәсем сәнгате белән дә һөнәрмәндләрчәрәк шөгыльләнгән, шөгыльләнә шикелле тойгы кала. Ул дөресен әйткәндә, бит аның теге башта балачак хыялы димәсәң инде булган сәнгать училищесына керергә Казанның. Үзе яза турыда. Ләкин минди имтихан бирә килгәндә, анда инде имтиханнар алу беткән. Шуннан соң инде ул менә башка уку йортына барып кергән. Әгәр дә ул чыннан да менә профессиональ белем дә алган булса, ихтимал, Ринат Харис дигән рәссамны инде бәлки бөтен башка халыклар да белер иде, чөнки аның рәсемнең теле аның интернациональ, һәр халыкка да аңлашыла, яхшы әсәрләр. Менә Ринат абыйны әлеге күргәзмәсе белән котларга гына кала. Мин аның бер күргәзмәсендә булган булды. Бу инде аның икенчесе микән? Әйбит Казанда күргәзмәсе. Ни күргәзмә оештыра алу хәленә килгән каләм әһелләре мин Ринат абыйны гына беләм. Без Ринат абыйның әле мин яңа гына китап нәшриятында аның китабын эшләдем. Аның язганнарында да, иҗатында да рәссамлык сизелә инде. Сурәтле шигырьләр яза ул. Аның иҗаты да сурәтле. Һәм менә шушы иҗат тагы бер аның тагы бер канаты бит инде менә шагыйрьнең тагы бер канаты рәсем сәнгате бу аны күтәреп тора. Һәм менә инде зур күргәзмә залында шушындый күргәзмә оештыра алу ул бик сирәк кешеләргә, бик сирәк иҗат әһелләренә өлешенә туры килә. Менә безнең Ринат абыебыз нәкъ шушындый эшне башкарган. Котлы булсын.